Исәмісіз, Яршаллы, исәміз Виталий Васильевич, бәйрәм белән 25 еллык яр моңлы шаллы жыр иҗаты белән котлыйбыз. Алдағы тормышыгызда шулай ук 25 ел түгел, 125 ел иҗатыгызга уңышлар телибез. Әйеме? Рәхмәт. Инде Виталий Васильевич миңа бүләк иткән җыр "Эх, шәп тә иде" дигән заманалар сезгә бүләк иттереп яңгыратабыз. Шәп тә заманалар. Сезне искә төшерәсез аны. Борынгыдан килгән гадәт, шулай иткән бабамнар. Өйләнергә вакыт җиткәч, кыз урларга барганнар. Өйләнергә вакыт җиткәч, кыз урларга барганнар. Барганнар да уеннардан матур кызлар алганнар. Әгәр кызлар тыңламаса, зур капчыкка салганнар. Әгәр кызлар тыңламаса, зур капчыкка салганнар. Шулай булдымы сездә дә? Яшь чагында. Менә бездә буйга үстек, Өйләнер яшькә җиттек. Матур булсын кәләшләр дип, күрше авылга киттек. Матур булсын кәләшләр дип, күрше авылга киттек. Күсәк тоткан егетләр безне каршы алдылар. Ике сүздә сөйләшмичә сыртыбызга салдылар. Ике сүздә сөйләшмичә сыртыбызга салдылар. Кайтып җиткәнбез, алынган тизләштән. Баш исән кызлары бетмәс дип, көлештек сөенештән. Баш исән кызлары бетмәс дип, көлештек сөенештән. Җырлар җырлап менеп киттек, клубка кичкә уенга. Кирәк ми күрше кызлары, үзебездә дә шурта кызлар хәзер давай. Кирәк ми күрше кызлары, үзебездә дә шурта. Эх, шәп тә заманалар, ник юкка зарланалар. Өйләнәм дип бер сызгырсам, кызлар төзелеп басалар. Өйләнәм дип бер сызгырсам, кызлар төзелеп басалар. Өйләнәм дип бер сызгырсам, кызлар чиратка басалар. Эй, кызлар төзелеп басалар. Раян Садриев. Раян Садриев. Раян, сен жырлағанда теге сиңгерләрнең демо версиясын гына күрсәтик. Тамашачы халык тагын бер сыраса, тагын бер күрсәтәбез инде каршы. Сорыйбызмы, дуслар? Шаллы халкына никак отказать не могу. Әйдә, без кул шауып торыйк. Хоп! Раян Садриев. Афарин.
Молодец. Рахмат, Яршаллы. Болдырды. Рахмат. Сау болыңыз. Исән сау болыңыз. Достар, Раянның шундай бейіп